Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучы һәр көнне дә ихлас күңелдән котлыйбыз. Һәр көнгә шатланып, сөенеп, бик бәхетле булып яшәгез дибез. Ә хәзер әйдәгез безгә килгән хат белән танышабыз. Бүген 15 март көнне Сабада яшәүче әтиебез Яхфаров Раиф Минрәис улына 64 яшь. Сабай дигән бер авыл бар Саба дигән районда. 8 балалы гаиләдә әтием туган анда. Рәис белән Тәскирәгә 5 малай белән 3 кыз. Балачага тавышыннан гөрләп торган йыртыгыз. Шул көннәрдән инде менә 64 ел узып киткән. Үз гаиләсен корганга да бик күп гомерләр үткән. Әфганстан җирләреннән ул исән имин кайткач, әниебез белән тормыш корганнар бер-берләрен санлап, аңлап 40 ел торганнар. Мин Ләйсән, сеңлем Гөлүсә матур гаиләдә үстек. Өлгереп канат чыгаргач, бүтән ояга күчтек. Безне күп эшкә өйрәтеп, кадерләп үстерделәр. Бик кирәк чакта таләпчән, усал була белделәр. Әтиебез гомер буе шофер булып эшләде. Озын, ерак юллар үтте. Камазыннан төшмәде. Мал җанлы район җирендә сыер үгезен тотты. Кияүләре Руслан Инсаф та аны бик хөрмәт итә. Лаеклы ялда әтинең вакыты күңелле үтә. Данир, Рәнис, Динас, Аяз дәват итеп торалар. Ирзатлары җыелышып, зур планнар коралар. Әти, туган көнең белән сине тәбрик итәбез. Бик-бик озак безнең белән яшәрсең дип көтәбез. Аякларың сау булсыннар, кулларың сызламасын, шир сырхаулар синең янга килергә уйламасын. Күзләрең яхшы күрсеннәр, колагың шәп ишетсен, синең һәр кайда һәр вакыт яхшы дуслар иш итсен. Бер үк йөргән юлларыңда хәүф хәтәр көтмәсен, бәла каза җил давыллар янәшәңнән үтмәсен. Син бит безгә зур таяныч, син безнең өчен терәк, син безнең зур ярдәмчебез, син безгә һәр чак кирәк. Балалар, оныклар өчен жәлләмисең берни дә. Менә дигән ир булып син яшәдең бит әнигә. Икегез гел пар канатлап, озак яши күрегез. Бер-берегезнең һәр вакыт кадерләрен белегез. Син булганда җаннар тыныч, синең белән бик рәхәт, барысы өчен әтиебез сиңа 1000 рәхмәт. Тормыш иптәшең Асия, кызларың Ләйсән, Гөлүсә, кияүләрең Руслан Инсаф, оныкларың Данир, Рәнис, Динас, Аяз диеп тәмамланды котлау хаты. Байлар Сабасында яшәүче, бүген үзенең туган көнен бәйрәм итүче Раиф абый Яхфаров. Хатта язылган ихлас матур теләкләргә амин диеп кушылабыз. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә бәхетле әти булып, озын-озак еллар яшәргә язсын сезгә. Без сезгә саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Şak buldu da indi uzdu, kurde başlar türlüsün, kadirli bugün gelse. Kurde başlar türlüsün, kadirli bugün gelse. Bugün gelse kadirli, üzüp tarra bakırını. İhma tur yaşisi idi, alda kalgan ömrüne. Bugün gelse kadirli, İhma tur yaşisi idi, alda kalgan ömrüne. Jitter jitmez rızık babık giyer giymez üssekte. Bizning yaşlığı bizi bitol nişek ne diysek de. Bizning yaşlığı bizi bitol nişek ne diysek de. Bugün gitse kaderli özüp
яшисе иде алда қалған ғұмырны. Бүгінгісі қадірлі үзіп тұра бақырны. Ихматур яшисе иде алда қалған ғұмырны. Ничек кенә димәсәк тә безнең үткәннәребез, узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Бүгенгесе кадерле үзеп тора бакырны. Ихматур яшисе иде алда калган гомерне. Бүгенгесе кадерле үзеп тора бакырны. Ихматур яшисе иде алда калган гомерне. Бәйрәмнәр булып торсын, калган гомер елларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Өстәлләр тулып торсын, бәйрәмнәр булып торсын, калган гомер елларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Калган гомер елларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Җырлы бүләк тапшыруының бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Без сездән якыннарыгыз исеменә якты теләкле, җылы эчтәлекле котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз безгә. Без аларны сезнең белән бергәләп эфир киңлекләреннән якыннарыгызга илтеп җиткеребез. Якыннарның күңелен күрергә ашыгыйк, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Бүгенгә сау булыгыз.